Ватанны саклаучылар көнен Болгар радиосында да билгеләп үтәләр. Иртәнге чәй тапшыруына армиядә хезмәт иткән танылган ир-егетләр җыелды. Аларның тавышлары биргә кадәр ишетелеп тора. Әйдәгез без дә кирип карыйк әле. Бүген сөйләшүләр дә, җырлар да армия турында. Баянчы Рәзил Камалов Самара якларындагы ракета гаскәрләрендә хезмәт итә. Армиягә бабалары һәм әтисе кебек үк үзе теләп китә. Хәрби форма ул вакытларның төп истәлеге. Нәмдә без күрдек йолдызлар, алар нәрсә аңлата? Bir yıldız bir ayını anlata. Димәк, Иң зуры ай үткән саен bir yıldız рәхәтләнеп, шин күңелдән сүрәтлисең. Якты хатирәләр, күпме дуслар синең төрле шәһәрләрдә, төрле төбәкләрдә үзенең дисциплина, рухи яктан үзеңне баетасың. Шуңа мин кирәк дип уйлыйм. Яшьләрдән соң бәйрәм эфирен детлар дәвам итә. Җавит Шакировның солдат еллары җырлап кына узган. 1980-1982 елларда Байтактагы Чик буй гаскәрләрендә хезмәт итә ул. Гармонда уйный белүе аны башкалардан өстенрәк куя. Башкалар кебек әллә нитеге кыйратып теге бик каты эшләргә туры килмәде. Гармонда уйный белгәч, мине инде хәр татарин возьми гармошку, урысларда мискин безнең күбәләк киенә кушылып шунда, эй, акыра торганнар, шуңа күрә мин күбрәк гармонда уйный торганым. Авылда алар белән кызлар бик йөрмидер я. Асылы да шунда. Армиягә бармаган егетләр белән кызлар йөрмиде дип искә ала безнең телеканалда татарлар тапшыруын алып баручы Инсаф Абдулла. Ул хәрби бурычын 1982 елда Амур өлкәсендә ракета гаскәрләрендә үтте. Туган якны, туган җирне хөрмәт итәргә тагы да менә шу ниләрне көчәйткәндер дип уйлыйм инде. Хезмәт һәр вакыт кирәк, һәр вакыт кирәк. Чөнки ниндер мәктәпне үтәргә тиеш ир-егет. 1, 2, 3 Татар халкына хезмәт итәм! Һәм өйгә кайтып китәм. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.